минем шундай күп энергиям бүген. Минем белән беркемдә дружить итмәде. Психолог белән эшләгез әле. Болытлар китә килә. Ценник түгел мин. Ул шоу-бизнес. Әлбәттә бик яхшы пиар. Ул мине шундай ярата. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова, ә сез Килде китте шоуның яңа чыгарылышын карыйсыз. Тәмләп, сөтләп, мәтрүшкәләп шәйләрегезне әзерләгез. Бездә бүген яңа кунак. Ул да булса Рәсәйнең көмеш тавышы, Татарстанның ат казанган артисты, шиксез шибәр хатын-кыз Эльмира Калимуллина. Эльмира Калимуллина, сәләтле җырчы. Үз тырышлыгы белән уңышка ирешкән шәхес. Бөдрә чәчен бер кайчанда турайтмас иде. Тормыш иптәше белән бәхетле гаилә кора. Сукыяр йолдызлыгында туган. Шәкерләрең? Аллага шөкер, барсы да яхшы. Синең? Рәхмәт, бик зур. Бик әйбәт, Аллага шөкер минем дә. Күптән түлкенә безнең үтеп китте киләчәк уеннары. Анда син гимн башкардың Рәсәй гимнына, име? Ничегрәк булды, нинди хис кичерешләр синең анда булды? Сөйләп кит әле безгә. Авыр булдымы? Дулкынландыргыч булдымы? Чынлап әйткәндә, авыр булмады. Менә әзерләнгән вакытта киресенчә, ул бик дулкынландырды, әлбәттә. Әмма дә ләкин шундый күп энергия бирде ул. Чөнки ул минем өчен хыял да булмады. Һәм бу вакыйга минем өчен ул ниндидер тәкъдирле вакыйга. Һәм зур бәхет һәм зур бүләк. Мин әлбәттә бик шатландым Дима Билан белән җырларга. Һәм инде әзерләнгәндә менә бөтен булган хисләремне, бөтен булган ниндидер комплекслар булганымны мин икенче дөньяда калдырдым. Һәм гимнны җырлаганнан соң миңа калса Эльмира Калимуллина икенче артист, яңа кеше дип чыкты. Ул бит ниндидер яңа Олимпийский игрлар дип мин аны атам. Ниндидер яңа күренеш, яңа юнәлеш, яңа дәрәҗә, икенче дөнья. Хәзер бит замана шундый үзгәрде. Һәм менә бу вакыйга минем өчен Казанда бит. Казанда, безнең шәһәребездә, шундый зур вакыйга. Мин дә шок катып, инде аның ачышын да карадым, прямой эфирдан сезнең чыгышны карадым. Бик матур булды. Менә бүгенге дөньяңа килгәндә, бүгенге тормышыңа килгәндә, син бит инде гаилә кешесе, хәзер синең улың бар, ирең бар. Ничек Эльмира хәзер яши? Рәхәтләнеп. Төннәрне йокламыйм, гел йокым килә мин. Бераз бездә дә йоклап китә аласың әзрәк кенә. Вообще мин монда барганда әзрәк кенә йокладым. Машинада түгел. Әнием просто килде булышырга һәм мин бер сәгать артык йоклап алдым. Шуңа күрә минем шундый күп энергия. Тәмле йокы булган инде бу димәк. Ярый. Гаилә эшләре безнең Аллага шөкер бик әйбәт. Улым үсә, бик шатландыра. Ирем белән без бер-беребезне бик яратабыз. Без икебез иҗат кешеләре, шуңа күрә бер дулкында бер ниндидер теге иҗади потоктабыз. Менә бит. Бар кешегә дә шундый мәхәббәт теләп калабыз. Миңа калса без синең белән уенга күчәргә әзер, мин сиңа кагыйдәләрне сөйләп китәм. Әйдә. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслеккә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Мин әзер. Без әзер беренче сорауга күчәбез. Беренче сорау менә нинди була? Сәйлән фестивале кысаларында үткән мастер-класстан синнән Арслан Сибгатуллин дигән малай нәрсә дип сорады икән? Синең җавап вариантларың. Миңа шундый эше безнең беренче сорауны ишеткән кунакларның йөзләренә карарга.
Яхшы җырчы нинди җырчы? Безнең яшьтә сез нинди идегез? Җырчы булыр өчен махсус белем кирәкме? Яисә тавыш югалганда ни эшләргә кирәк? Нинди сорау бирде икән Арслан Сибгатуллин сиңа? Ой, Арслан безнең шундый бик шаян һәм бик сәләтле малай. Аның сораулары да бик тирән. Һәм менә бу дүрт булган сорауны да ул миңа бирә аладыр. Так. Җырчы булыр өчен махсус белем кирәкме? Яхшы җырчы нинди җырчы? Бәлки философик яктан сорау бирде ул миңа. Яхшы җырчы нинди җырчы? Без әлеге җавапны алабыз, әйме? Әйе. Ярый. Миңа Эльмира йомшак кына әйе диде. Без җавапны алабыз һәм бер җавап тислар. Менә шундыйрак. Тавыш югалганда ни эшләргә кирәк дип практик сорау бирде ул сиңа. Һәм син аңа инде үләннәр турында, шәйләр турында шундый җавап бирде. Тавыш югалганда ни эшләргә кирәк? Вообще мин бер нәрсә дә хәтерләмим. Мин бала туганнан соң минем гормоннар икенче төрле эшли шуңа күрә. Бик әйбәт шоуга килдең син, Эльмира, безгә монда шундый кызык булачак хәзер синең белән. Әле ярый безгә килдең. Без синең белән күчәбез дөрөслек яки гамәлгә? Нәрсә сөйлибез, дөреслекме яки гамәлме? Ярар, әйдә дөреслекне. Беренче булып дөреслекне сөйлибез, әйме? Ярый, мин хәзер сиңа исемлегемнән бер дөреслеккә сорау бирәчәкмен. Синең аккаунтың Эльмира Матур дип атала. Бу нәрсәдән чыгып икән, шулай дип атадың син. Мин матур дип әйтер өченме? Минем үзеңә менә ышандырыр өченме үзеңне? Син дөрестән дә бик матур хатын-кыз. Ни өчен менә шундый матур Эльмира Матур дип аккаунтның исемен сөйләдең икән? Нәрсә тора икән менә моның астында? Җавабы бик гади генә. Бу социаль челтәрләр эшли башлаганда инде мин уйладым. Так, мин Эльмира булам инде. Әйе. Һәм үземнең татарлыгымны ничек күрсәтим микән? Матур бит, матур. Эльмира матур булсын. Менә нинди мантык бар икән монда? Әйе. Нә бит. Ә менә үзеңне яшь якта дип әйтәм, мәктәп вакытларында мин матур түгел дип шундый уйларың бар идеме? Мине яратмыйлар дигән. Әлбәттә бар иде. Мин бәләкәй вакытта мәктәптә дә укыганда үземне матур кыз дип йөртмидер, уйламаган идем дә. Мин шундый зур гына түгәрәк күзлекләрне киядерим һәм әби шикелле булган идем. Шундый кыяфәтем булды. Шуңа күрә аннан да комплекслар ниндидер туа. Һәм мин гел музыка белән шөгыльләндем. Укыдым да һәм хисләр булды инде, хыяллар да булды, малайлар турында. Минем белән беркем дә дружить итмәде. Хәзер. Әйе. Сез кемне югалтыгыз, дуслар? Әйе. Менә ничек икән? Миңа калса, менә бу буллинг белән безнең яшь безне караучыларыбыз да бик очраша, яшь очрый торган хәл бу. Аларга нәрсә дип әйтә алыр идең, бәлки шундый сүзләрең бардыр. Беренчедән, миңа калса, гаилә терәгә кирәк. Әгәр дә сезнең проблемалар бар икән, беренче очракта әти-әниегез сезгә булышырга тиеш дип уйлыйм. Әти-әниеләрегез бу тапшырны караса, сез балаларыгызга гел мин сине яратам, син иң матур, син иң сөйкемле, син иң яхшы дип әйтергә комплексламагыз, ничек дип әйтим инде, курыкмагыз. Әйтәләр бит, мәхәббәт белән, ярату белән баланы бер ничек тә кимсетеп булмый. Әйе, шуңа күрә яратыгыз, балаларга беләсезме, менә ул философик инде фраза, әмма дә ләкин ул эшли. Вакыт үз-үзенекен күрсәтә һәм бар Евгений Доганның шундый җыры, жизнь все равно возьмет свое дигән. Әйе. Бәлки бу сынаулар безгә нишләптер кирәктер. Безне ныгытадыр да бәлки. Ныгытадыр, әмма дә ләкин ул бит безгә бик авыр кичерү. Сезнең бар әти-әнигез, дусларыгыз
олардан ярдәм сорарга курыкмагыз әйе. Рәхмәт бик зур әлеге сүзләрең өчен. Без синең белән икенче сорауга күчәргә әзер. Әйдә. Бизнес онлайн сайтында урнаштырылган 2019 елда үткән икенче сольный концертың турындагы мәкаләдә Так. 4-нче башкарган җырың нинди булды икән? Әлеге мәкалә буенча мин сине Ходайдан сорадым. Улетай на крыльях ветра, в горнице моей светло, ария Кармен. Улетай на крыльях ветра бугай. Шулай дип уйлыйсың. Шулай дип уйлыйм. Ярый, без синең белән җавабын алдык. Ничегрәк булыр икән? Дуслар, на крыльях ветра. Так. дуслар, дөрес җавап. Ура! Беренче дөрес җавап. Син әлеге мәкаләдә мин укыдым, син әлеге җырның сүзләрен бераз Уныттым. 2 тапкыр җырлаганда, точнее, бер куплетны 2 тапкыр җырлаганда, 2 тапкыр да мен җырларын сүзләрен дөрес җырламадым. Просто ак лист. Әйе, бер нәрсә дә юк башта. Юк, ак бит. Мен бер нәрсә дә күрмим. Оныттым бу җырны мин бала чактан беләм дип инде. Менә шундый перегруз булды минем. Менә ничек менә әлеге ситуациялардан чыгасың? Бәлки теге концертта бит инде бирәләр, булай иттереп микрофонда салалар. Мин беләсең ничек җырладым. Мәсәлән, улетай на крыльях ветра, мин сүзләрне оныттым, тамашачым. Менә шулай дип җырладым. Менә ничек икән инде кешенең дә күңеленә кереп, елмаеп, сине тыңлаганнар икән. Әйе. Менә шулай, башка концертларда мәсәлән, башка җырның да сүзләрен онытсын, шулай ук буламы? Юк, мен шулай итеп үземнең генә концертымда җырладым. Ул бит инде теге. Әйе, үзеңнең. Мин монда хуҗа. Әйе. Икенче концертларда чыгыш ясаганда мен инде Пушкин һәм Тукай опциясын басам да үземдә һәм үз сүзләремне Үзем яңадан язам дигәнме? Әйе. Менә сезгә җырчылар, безне караучыларыбыз лайфхак әзрәк кенә. Пушкинны, Тукайны укыгыз. Әйе. Бер дә онытмагыз. Әйе. Без синең белән күчәбез инде киләсе сорауга, дөреслектә гамәл дә кылмыйбыз. Concert.ru сайтында синең ничә фото сурәтең күрсәтелгән. Синең инде анда аккаунтың бар үзеңнең, битең дип әйтик, һәм анда синең фотографияларың күрсәтелгән. Так. Ничә фото куелган икән анда? 6, 7, 8 яки 9. 9. Сиңа күзеңә шул төштеме? 9 дип алдык. Тиз генә җавапны. Һәм дөрес җавап? 6. Эх, әзрәк кенә бырып куясы калган. Ну да. Менә шулай. Без синең белән күчәбез дөреслеккә яки гамәлгә. Нәрсә сөйлибез инде хәзер, дөреслекме әллә гамәлме? Әйдә гамәл. Әйдә гамәл булсын. Без синең белән гамәлне сөйләдек, һәм мин сиңа исемлектән бер гамәл әйтәм. Так. Әйдә шуның беренчесен. Эшлек, әйме? Синең репертуарыңда Өмет йолдызы җыры бар. Миңа бик ошый ул, мин сиңа моны әйттем. Бүлеп яратам әлеге җырны. Һәм әлеге җырны башка мотивта җырларга кирәк булачак. Сиңа бирелә 5 җыр. Так. Менә шундый кызыклы бирем. Беренчесе Ай былбылым мотивына, Салкын шәй мотивына, Эх тала-тала, Кызыл розалар һәм Туган як. Менә шундыйрак нәрсә. Так. Сүзләрендә бит. Ничектер икенче төрле итеп җырларга кирәк. Так. Җилләр исә суларга, кояшны ай алыштыра. Җилләр исә суларга, кояшны ай алыштыра. Җилләр исә суларга, кояшны ай алыштыра. Җиттеме? Әйе. Хәзер әйдәле Салкын шәйгә. Так. Болотлар китә. Болотлар китә, болотлар. Бу тагынай былбылым булып чыга. Әйе шу. На-на-на, болотлар китә, килә. Болотлар килә.
Кояшны аялыштыра. Дөрес сүзләрен җырлыйм мин. Ой, җилләрис. Бу юк. Туктагыз. Мен хәзер. Җилләри. Юк. Беренче куплетны тагын җырлый аласың, әгәр дә алай җайлырак булса. Җилләрисе. Суларага кояш аялыштыра. Җитсен. Булды, ярый, сине. Инде король взрыв, прям взрыв. Менә шулай. Әзрәк кенә авыррак шул бу бирем. Эх, тала, кызыл розалар, туган як. Кайсын сөйлисең? Әйдә кызыл розалар. Әйдә кызыл розалар. Айдар абыйның җыры. Кызыл розалар. Ой. Туктагыз. Кызыл розалар, кызыл. Минем все ой булымда. Бу тагын ой булымда. Куярга мәлле? Әйе. Әйдә куйым әле. Кызыл розалар, сигелләре. Хәзер. Җилләр исә, суларга кояшны аялыштыра. Дөрес. Әзрәк кенә киреп киттек. Ладно, все җитте. Ярый, рәхмәт сиңа. О. Так. Ну. Нәрсәндә? 4-нче сорау белән чикән карыйм. ВКонтакте социаль челтәрендәге аккаунтыңда ничә җыр исәпләнә? Син ничә җыр үзеңә кушкансың икән? Ой Алла. Менә шундый хәлләр. 890, 891, 892, 893. Ну, әйдәгез, өченче не алыйк? 892. 892 дип уйлыйсың? Җавапны алабыз? Ал. Ал. Җавапны алдык, дуслар, һәм дөрес җавап. Менә бит синең интуицияң ничек эшли? Монда чиракта эшли. Әйе. Чиратлаштырып әйме? Берсендә эшли, берсендә эшли. Гармоны. Әзрәк кенә. Ярый. Бик әйбәт, без синең белән хәзер гамәлдә кылмыйбыз, дөреслекдә әйтмәбез. Аллага шөкер, һәм киләсе сорауга күчәбез. Әйдә. Түбән Кама шәһәре ничәнче елда барлыкка килгән икән? Бәлки тарих дәресләреннән моны беләсеңдер? 1960-нчы 60-нчы? 60-нчы, 61-нче, 62-нче, 63-нче. 60-нчы бугай. 60-нчы дип җавапны алдыбыз. Уйлап тормыйбыз. Һәм дөрес җавап. Бер елга гына син алыштың. Ачылу, әлеге шәһәрнең ачылу датасы дип, елы дип 1961 ел тора. Бер сайтта. Минем менә дәвәтием мәрхүм, ул бит Түбән Каманың беренче төзүчесе булды, экскаваторда эшләгән иде. Алар Түбән Камага, ну, әле ул шәһәр булмады. Менә 1960 елда күчкәннәр иде. 61 елда минем әнием туды. Менә бит. Әйе. Безгә сайт шулай итеп әйтә, шуңа күрә без инде әлеге җавапны ярар. Сайтны тыңлагыз алайса. Сайтны тыңлыйбыз инде әзрәк кенә Эльмира. Ярар. Дуслар, без сезнең белән дәреслек яки гамәлгә күчәбез. Эльмира. Дәреслек булсын иде, ярар. Дәреслек. Ярый, без синең белән гамәл кылдык, хәзер дәреслек сөйлибез, әйме? Синең бөтен дөнья түгел, бөтен Россия буенча популярлыгын Голос проектыннан соң барлыкка килде, әйме? Менә Голостагы Эльмира хәзерге Эльмирадан нәрсәсе белән аерыла икән? Безгә бер тапшырдыгына җитмәячәк. Сөйләшеп утыргаймы? Ярар, кыскача бер 3 кызыклы факт бәлки. Ну, беренчедән мин музыкада үземнең иҗатымда үз юлымны таптым, үз стилемне таптым. Икенчедән мин үземнең концертымда берничектә курыкмыйм, берничә жанрны да күрсәтергә, операны да, рок стильны да, эстрадны һәм
халык җырларында. Өченчедән, мин хәзер үз-үземә генә ышанам. Һәм минем хәзерге вакытта иң яхшы команда. Дүртенче, мин үз-үземне хәзер үпкәләтмим. Үз-үземә бәянеп беләм. Әлбәттә инде мин хәзер әни. Бәхетле хатын-кыз. Җиткән. Шулай булып торсын. Менә голос турында сөйләшкәннән, әлеге проектны үзең карыйсыңмы хәзерге вакытта? Хәзерге вакытта карамыйм. Хәзер мин баланы гына карыйм. Һәм үземне. Менә наставник булып барыр идеңме? Жюридә утырырга. Улар чакырсалар. Юк, мин әзер түгел. Миңа калса ул әлбәттә бик яхшы пиар. Әмма дә ләкин хәзерге вакытта минем нервларым үземә бик кирәк. Мин әле шундый теге цинник түгел мин. Мин бик нечкә күңелле, мин теге шын барга гына менә гел аңа гына ышанам. Шуңа күрә юк, мин бармас идем. Киезле булып була алмыйсың. Ялганлап? Юк. Дип тора алмыйсың. Йөрәгем минем әрнәячәк 100%. Юк. Анда алай дисәң дә бит әле кешегә бәя бирү, аннарысын аларның елаганын күрү, ул бит бик авыр, йөрәккә дә бик авыр. Шуңа күрә мин андый әйберләргә ризалашмыйм. Үзрәк кенә кырыйда торып торыгыз бит әсен. Может быть, теге 50 яшендә. Бәлки. Тәҗрибә тагын да күбәйгән шәйме? Ярый, голоста сиңа ошамаган әйберләр бар идеме? Әлеге проектта нәрсәне син үзгәртә алыр идең? Бәлки голос дети, мәсәлән, сиңа ничек карыйсың? Мин хәзер бөтен әйбергә философик яктан карыйм. Әгәр дә кеше бу юлны үзенә сайлаган, алай кирәктер дип уйлыйм. Голос взрослый. Әлбәттә ул бик кирәкле проект. Ул таныту моментлары да бар. Үз иҗатыңны күрсәтү, аудиторияга күрсәтү, әлбәттә. Аралашу инде анда, һәм ул бит шундый тәҗрибә, туры эфирлар, искиткеч. Миңа калса, ул минем өчен, мин бер нәрсәне дә үзгәртмәс идем. Димәк, бер нәрсәдән дә үкенмисең? Юк, үкенмим. Шулай булды. Шулай булырга тиеш дип уйлыйм. Менә мәсәлән, бала голосын алсаң, балалар проектын. Анда әлбәттә инде беренче очракта мин әти-әниләргә шундый киңәш бирер идем. Психолог белән эшләгез әле. Әгәр дә сезнең балагыз узмады икән, җыламагыз. Ул бит иң мөһиме бала өчен ул ничек әти-әни аңа карый. Әгәр дә әти-әни җылый икән, бала узмагач, бала нәрсә уйлый? Всё, әти-әни мине бүтән яратмый. Күңеле төште. Мин теге аларның өметләрен теге не оправдал дип әйтим. Бала үзесендә әлбәттә аны тоя. Конечно, әлбәттә. Шуңа күрә ул уен шикелле булсын. Әлбәттә баланы теге психологик яктан әзерләргә кирәк 100%. Демәк, ата-аналарда, балаларда беренче чиратта психологларга йөрегез, аннан гына андый зур проектларга барыгыз дип әйтәбез инде. Мораль моменттан, психологик яктан әзерләнергә кирәк. Чөнки проект ул балалар өчен түгел. Ул шоу-бизнес. Шулай. Дөрес, барыста җитди, барыста шоу ясар өчен. Дөрестән дә шулай. Балалар аны инде үзләрендә бик нык тоялар. Менә бу психологлар дигәчнән синнән сорамый кала алмыйм. Син үзең психологларга йөргәнең булдымы? Әлбәттә, мин хәзерге вакытта психолог белән эшлим. Үзеңдә үзгәрешләр тоясыңмы? Күрәсеңме? Әлбәттә, тоям. Әлбәттә, бик күп комплекслар китте, бик күп установкалар китте. Икенче установкалар килә башлады. Үз-үземне кабул итәм хәзер. Бүтән яктан да күрә башладым. Шуңа күрә дөньяга да икенче төрле күренеш.
Ничек психологлар безнең үзебезнең мораль яктан, эмоциональ яктан эшләвебез, үз астында эшләвебез безне үзгәртә. Әйе. Но кеше үзе әзер булырга тиеш. Шулай, дөрес. Психологка ачылырга бик җиңел эш түгел дип уйлыйм. Барысында әзер булырга кирәк. Менә шундый салмак кына, шундый йомшак кына нотада без сезнең белән киләсе сорауга күчәбез. Киләсе сорау шундый кызыклы сорау. Мин әлеге сорауга әзерләнгәндә кадрларны санап утырдым. Алла. Татарстан клибында син ничә кадрда барлыкка киләсең? Бик күп түгел, чөнки мин анда 9нчы ай авырлыкта. Шулаймы? Әйе, без 6 август көнне клипны төшердек, 16 август көнне мин әни булдым. Менә бит. Республика көненә әзерләнергә кирәк иде. Шуңа күрә мин менә клип төшердем. Бик матур клип, анда Татарстанның менә йөзе дә аның инде зур икәне, аның инде менә бөек булганын күренә әлеге клипта. Рәхмәт. Бик шат. Бик зур рәхмәт сиңа, синең җатың өчен. Мин инде моны әйтеп туя алмыйм. Так, кадрда бәлки 12 тапкыр. 12 тапкыр. Эльмира безгә тиз генә җаваплар бирә, без тиз генә җаваплар алабыз да һәм дөрес җавап. Бер генә кадрга, синең дә әзрәк кенә. Ярар. Менә шулай. Без синең белән күчәбез, дөреслек яки гамәлгә? Нәрсә сөйлисең? Гамәлне. Гамәл сөйлибез. Бирем менән инде сиңа хәзер үзеңнең тормыш иптәшеңә шалтыратырга кирәк булачак. Һәм аннан балаң турында информация белергә кирәк булачак. Аңа сораулар бирәчәкбез без. Һәм инде син әлеге сорауларга үзең дә җавапны безгә бирерсең, аннарысын. Так. Дөрес әйттеме Евгений, дөрес әйтмәдеме Евгений, белеп бетердеме икән, юкмы икән дип. Менә шулар сорауларны мин сиңа язып, минем телефонны бирә алам сиңа. Так. Так, әгәр дә ул Сочидан килеп җитте, ул трубканы алачак. Әйе. Хәзер Сез бер-берегезне өйдә ничек дип атыйсыз? секретная информация. Мин аңа родной дип әйтәм. Да, әйдә дөреслекне алыйк алайса. Әйдә дөреслекне алайса. Ярый. Гамәл белән дуслар килеп чыкмады, шуңа күрә без дөреслекне алабыз инде. Евгений турында сөйләшеп китик. Әйдә. Әйдәгез. Ни өчен тормыш иптәшең буларак Евгенийны сөйләдең? Сиңа нинди сыйфатлар мөһим ир-атта? Евгений миңа минем ирем буларлык туры килә дип әйткән сыйфатлары нинди булды? Ну, беренчедән инде мәхәббәт. Әлбәттә. Икенчедән ул мине бик илһамландыра. Ул нинди җырлар яза, ничек бии, нинди аның, ничек ул вообще ул шундый сәләтле кеше, ул менә даже савыт сабаны ничектер менә шаккатырлык жуа. Үзенчә әйтер. Әйе. Син сокланып карап утырасың. Әйе. Ах, нинди матур. Үз сүзендә тота ул. Ул бик көчле. Мораль яктан да, психологик яктан да, физик яктан да. Ул бик матур. Әйе. Тагын Күзләре янып китәләр. вообще. Ул шин ират. Миңа калса, аның дөньяга карашы, ул мине ничектер икенче төрле итеп сизә. Аның интуициясе бик әйбәт эшли. Ул мине шундый ярата, хөрмәт итә. Менә иң мөһиме без бер-беребезне хөрмәт итәбез. Әлбәттә, мәхәббәт, беренче чиракта без бер-беребезне бик хөрмәт итәбез. Шуңа күрә бер-беребезне бик саклыйбыз. Әти буларак ничек ул? Ой, вообще, ул аны шундый ярата. Мурат исемен ул тапты. Әйеме? Әйе. Менә бит. Әйе. Чөнки минем дусларым да юк Мурат исемле. Мин вообще ул исемне оныттым. Ул бар икән әле. Әйе. Ул миңа аны тәкъдим иткәндә, мин әйтәм, так. Искиткеч. Әйе. Ул Мурат белән гел шөгыльләнә, бассейнга да йөриләр. Ул аңа ничек рәсем ясарга дип күрсәтә. Пластинкаларны бик яраталар тыңларга. Әйе.
музыкага. Искиткеч. Әйе, алар икесе дә, аларның икесенең дә музыкаль теге вкус бер. Әйе. Бик яратып димәк тыңлыйлар Әйе. музыканы бергә. Ярый, ә менә Муратны татар теленә өйрәтер идеңме? Өйрәтәчәксеңме? Сез бит инде мәсәлән гаиләдә Без рус өйдә телендә сөйләшәсез. ике телдә сөйләшәбез. Мин Мурат белән татарча сөйләшәм, Женя әлбәттә инде русча. Әмма дә ләкин Женя да хәзер татар телен укый Үзләштерә башлады. башлады. Әйе, чөнки менә бер вакытны мин кухняга керсәм, Муратның бар берничә уенчык, анда кызыл фил, сары бегемот бугай, аннары кыскасы, ул аның белән уйнаганда Муратка әйтә: "Кызыл фил, кызыл филләр, сары бегемот." Әйе. Бит. Димәк, бергә инде алар татар телен үзләштерәләр, өйрәтәләр. Әйе. Ярый, рәхмәт сиңа әлеге сорауга җавабың өчен. Инде без Мурат турында да бераз гына белдек, сезнең тормышыгыз турында да Евгений белән бераз гына белдек. Соңгы сорау менән ничек яңгырый? Бер социаль челтәрдә синең иң беренче видео язмаң кайсы шәһәрдән иде икән? Иң беренче. Иң беренче. Иң беренче. Әле ул вакытта Reels дигән сүзләр дә юк иде, Highlights да юк иде. Мен калса Санкт-Петербург. Менә сиңа ме? Ай. Шулай тиз җавап бирәбез, Чөнки Ничек дип белмим, уйлыйсың? әгәр дә ул дөрес булмаса, мин әйтермен ничә мин беренче очракта Санкт-Петербург дидем. Чөнки мин бу социаль челтәрне Санкт-Петербургта беренче тапкыр ачтым. Һәм регистрация үттем. Нәрсә белән бәйле икән бу Санкт-Петербург шәһәре? Анда минем дусларым. Казанга килсеннәр. Алар Казанны бик яраталар. Менә бит. Килсеннәр әлбәттә. Ярый, без синең белән җавап алдык. Так. Һәм бер җавап. Әлбәттә Санкт-Петербург. Карарга кирәк әле. Әлбәттә. Әйе. Нинди мәҗлес икәнен хәтерлисеңме? Юк, хәтерләмим. Менә шул сорауны биргә кирәк иде. Алай карасаң. Алай карасаң, син сәхнәдә җырлыйсың һәм әлеге видео язма өчәү арада. Шундый бер үк һәм инде шул мәҗлестән видео куйгансың. Сорауларыбыз бетте, гамәлдә кылдык, дөреслекте әйттек, ләкин һәрбер тапшыруда мин безнең кунагыбыздан сорыйм. Яңа безнең яшь буыннарыбызга нәрсә теләр идең син? О. Яңа сәхифә, дуслар. Укыгыз һәм укыгыз. Ярый, бигәйбәт. Менә шундый теләк, дөрес теләк. Безнең тапшыруыбыз ахырына килеп җитте, ләкин әле тәмамланмады. Безнең бар сиңа бүләгебез. Ура! Ура! Менә шундый мөлаем, менә шундый матур, менә шундый розовый, шундый алсу төстәге кәнәфи без сиңа бүләк итәбез. Әлеге кәнәфигә карап безнең тапшыруыбызны исеңә алырсың. Бәлки Muratка уенчык та булыр. Точно. Әлбәттә. Бу минем трон. Әйе. Ярый. Без кабул итеп алдык. Рәхмәт. Үзеңә бик зур рәхмәт, килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Сиңа инде иҗатыңда зур уңышлар теләп калабыз. Безнең белән шулай безне иҗатыңа тутырып, менә шулай торып синең белән рәхәтләнеп яшәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Дуслар, сез безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылыгыз, комментарийлар языгыз, кайсы артистны көтеп каласыз. Без сезнең белән саубуллашабыз. Бүген безгә килде һәм китте Эльмира Калимуллина. Хош-хош.